Башкортостан Газиз Әлмөхәмәтовтың тууына 130 ел тулуыны билдәләй. Күренекле композиторның ижади мирасы турында һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Заир Исмәгыйлев исемендәге Өфе дәүләт сәнгать институты доценты, Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Гөлсәсәк Саламатова. Һаумыгыз, Гөлсәсәк Тәлпаевна. Хәерле көн. Бына 130 еллык юбилей айканлык матур гына әдәби музыкаль кисә үтте һәм уның өчен Мәҗит Гафуриның йорт музее хайланганы. Юкка гына түгелдер, чөнки Газиз Әлмөхәмәтовтың тәүге операларының бере тап Мәҗит Гафури белән берлектә иҗат ителгән. Ошо сәбәпле хайландымы был бина? Билдәле булуынса, 1925 елда Газиз Әлмөхәмәтов Казанда Султан Габаши һәм Василий Виноградовтар белән бергә Сания операһын ядалар. Һәм ул шул тиклем уңыш менән бара, ошо уңыш шаукымында 22 елда улар икенче операга, милли операга тотыналар. Һәм Мәҗит Гафуриның эшсе поэмаһына мөрәҗәгать итәләр. Газиз Әлмөхәмәтов бик матур итеп хат язып ебәрә Башкортстанның беренче халык шагыйрына һәм тәкъдим яһай, әйдәгез либретто ядыгыз, без бына ошо опера нигезендә, ошо либретто нигезендә опера иҗат итәбез дигән тәкъдим менән. Ягъни бында Башкортстанның халык артисты Газиз Әлмөхәмәтов һәм халык шагыйре Мәҗит Гафуриман икенең берлектә шунда иҗади дуслыгы тап ошо йортта нигез ала һәм эшсе операһына нигез бирә дисәк тә була, шулай бит. Тап шулай. Бына Газиз Әлмөхәмәтовтың образы берне тиклем һеҙҙең Булат Йосипов менән бергә төшөргән Беренче Республика фильмында асылгайны. Шулай да уның тормыш юлы һәм иҗады тулыһынса асылганмы ул? Беренче Республика фильмында гына түгел, без Газиз Әлмөхәмәтов турында тәүге тапкыр телгә алабыз Бабич фильмында. Бына уның хыялы, мин киләсәктә Башкорт опера театры асу турында хыял итәм дигән сүзләре бар фильмда. Һәм бына ошо тема безнең Беренче Республика фильмына ла күсте, улай гына түгел, Газиз Әлмөхәмәтов унда төп геройларның бере. Шуңа күрә Газиз Әлмөхәмәтовтың эшмәкәрлеген без фильмда мөмкин тиклем тулырак яктыртуды үзебезнең максатлыбыз итеп алдык. Уның эшмәкәрлеге өйрәнелгәнме дигән һорауга миңа калса ул өйрәнелә башлаган, әмма ул бер касан да туктарга тиеш булмаган бер изге эшләрнең бере. Бuna бул юсуктан мин зур рәхмәтемне һәм ихтирамымды yetkерернем Миләүшә Абрар кызы Идрисовага. Уның 2008 елда Газиз Әлмөхәмәтов статьи, документы, воспоминания дигән бик йөкмәткеле китабы сыкты һәм ул ана шунда кызы Роза менән танышып, кайбер фактик документларны китереп, китапты баттырып сыгаруга ирешә алды. Бүгенге көндә Газиз Әлмөхәмәтов турында күләмле басылган бердән-бер әсәр ошо. Газиз Әлмөхәмәтовтың гомере без беләбез бик кыска була. Әмма ләкин ошо кыска гомересендә ул әллә күпме эшләр башкарып китә. Бuna әгәр дә карасак, бүгенге опера һәм балет театрына нигез алган кеше кем? Газиз Әлмөхәмәтов. Һәм ул театрга гына нигез алмай, ул театр ничек төзелергә тиеш икәнлеген хакында тулы бер тулайым документ әзерләп, ул вакытта республика менән җитәкчелек иткән Яков Быкинга хат җибәрә. Һәм унда ул симфоник оркестр турында ла, шулай ук театр эргәһендәге балалар студия турында ла һүз кузгата, киләсәк бүгенге профессиональ музыкаль сәнгатькә әзерләү турында ла, артабан театр ничек төзелергә тиеш һәм ул ничек итергә тиеш дигән һорауларны ла күтәреп сыгала, үзе шуга караш була. Үзе җавап бирә, бына ошондай ярдәм кирәк һәм без бына ошондай эшләрдә эшләй алабыз дип әйтә. Билдәле булуынса, уның биографиясыннан мәгълүматлар билдәле булуынса, Газиз Әлмөхәмәтов ул бала сагында Урта Азия сыгып китә һәм унда үзенең ярсы буларак карьерасын башлый. Касан бына профессиональ сәнгатькә ул анталды икән, нимә уга тәргез булды икән ошо профессиональ сәнгатьтә хайлауга? 1916 елда уларның Шәйхзада Бабич белән бергә уртак концертлар үтә. Ул шул тиклем матур үткән концертларның бере була. Ул турында Сәйфи Кудашның да истәлектәре бар, башка замандашларның истәлектәре бар. Һәм мин уйлыйм, бuna ошо тап зур итәргез күстәрнең бере булгандыр дип уйлыйм. Беренче тапкыр зур сәхнәлә сыгыш яһаган һәм халыктан шундай ук капыл зур ихтирам кабул иткән кеше, әлбәттә, зур хыялдар менән яшәй. Һәм ул үзенең мөмкинчелекләрен дә белгән, күргән, аңлаган. Сания операһы бит ул бит ябай язылмай. Бuna ошо халык йыры нигезендә язылырга тиешле опера турында ул хыял итәлә, Казанга хат җибәрә Султан Габашигә. Һәм Султан Габаши менән Василий Виноградовты ул күндерә ала, әйдәгез без өсәүләп операга тотынайык һәм без аны аткарып сыга аласак бит. Һәм икенче операны язганда ла ул ошо кешеләр менән эш итә.
һәм 2 операла зур каланыш ала. Ул гына ла түгел, 1930 елда июнь айында Мәскәүдә СССР халыкларының сәнгать олимпиадаһы үтә һәм бына шунда татар театры ошо операны алып барала. Улар Мәскәү сәхнәһен яулап кайталар. Ягъни әйтергә теләйем инде, нинди эшкә тотынһала, ул yerine yetkirip hem zor kimelde сыгара белгән талант ияһе, олы талант ияһе була. Сыныпта Газел Мөхәммәтовтың тормышының һәм иҗатының күп елдары ул Татарстан, Казан менән бәйле, Башкортстанга ул 31 елда кайта, 31 елда әйләнеп кайта, аның сәбәпчесе Вәлиулла Муртазин була. 30 елда улар шул Мәскәүдә очрашканда, улар Вәлиулла Муртазин уны күндерә ала, кайт, бергә төтөрбез, менә безнең башкорт театры бар һәм башкорт опера театры буласак. Ул күрәһең бына шул үзенә фикердәш эзләп кайткандыр. Һуңдан улар бит 1917 елдан таныш булалар. 17 елда бына тарихта ат билдәле 17-18 елларда Газел Мөхәммәтов милли хәрәкәттә йөри. Ул гына ла түгел, 18 елда ул 150 кешенән торган отрядта төзегән була башкорт милли гаскәре өчен. Шуңа күрә Газел Мөхәммәтовтың талант ияһе һәм яулаш икәнен яхшы белә Вәлиулла Муртазин. Командир булгас, ул оештырасы ла яхшы, шулай бит. Шуга сакырып кайтара ала һәм ул сакыруды кабул итә. Бuna бик кызык фактларга юлыктым мин. Татар дәүләт академия драма театрына бәйле архив документларын өйрәнгән вакытта 31 елда ул кайтып китә, ә ул вакытта уның Казанда үз бүлмәле фатиры, уның эшләгән вазифаһы зур гына була. Ул театрның оркестры артисты итеп кабул ителә һәм мин кызыксын уның эш хакын тикшереп карагайным. Эш хакы шул театрда эшләгән баш режиссердан хатта күбрәк тә һәм бетә булган концерт менән бәйле расходларда театр үз илкәһенә ала дигән икенче пункты ла бар аның. Ягъни ул хөрмәтле эш урынын калдырып, ул кадерле кеше булып яшәй, кадерле ихтирамлы кеше булып яшәй, әмма ләкин ул бу дөньяла кадер һәм ихтирам өчен генә туган кеше түгел, уның булмышы башка. Ул кайтала бына 31 елда зур эшкә тотына бит инде. Мәскәү дәүләт консерватория эргәһендә башкорт студияһын астыру эшенә. Белгечләр тәрбияләү. Ничек уны астыру? Ул Башкортстан буйлап, территория буйлап беренчедән студент буласак студентларны этләй. Мәскәүнең нимә икәнен, операның нимә икәнен белмәгән, халыкка аңлату эшләре алып бару һәм шундагы иң талантлы балаларны ул айрым үзе бер мәшәкать, зур батырлык мәшәкать эргәһендә булган. Икенчедән, бына шул балаларны Мәскәүгә алып бару, урынлаштыру, документлар бар. Ул бына шул балаларга кие торган киемнәрне тиклем хәстәрләгән. Һуңнан Мәскәү уларны куласыеп каршы алгандыр дип мин уйламаем. Музыкаль яктан грамоталар бөтенләй булмаган, әмма бик матур тавышлы балаларны капыл тота килеп консерваторияла укыта башлау ул ябай булмаган әйбер. Һәм үдилә ошо консерваторияла халык йырдарын дигән курсларда алып бара бит инде. Һәм ни өчен Мәскәүдә хәйлә ул? Чөнки буласак опера йырчылары улар Мәскәү ритмында яшәргә, Мәскәүдә булган, бетә булган классик операларны тыңлап үтәргә тиешләр. Ягъни уларны шундук югары кимәл белән әзерләргә. Һәм ул уга ирешәләр. Кызганса каршы минең кулактымда тагы бер документ булды. Ул да булһа 37 елның декабрендә Газел Мөхәммәтов кулга алынгас, 38 елның июнендә ошо студияны етәкләгән укытучыларның бере Екатерина Мельковичтың Башкортстанга язган хаты. Бына 37 елның адагынан алып, 38 елның башыннан был студия шул хәтлем авыр хәлдә, укытучыларга эш хакы түләнмәй, балалар стипендия алмай, без артабан студия белән ничек эшләргә лә белмәйбез. Нишләп ошондай хәлгә төште безнең студиягыз, безнең һәм безнең студиягыз дип яза. Чөнки ул вакытта Газел Мөхәммәтов ярдәм итә алмай. Буны нимә әйтергә теләйм? 32 елда балаларды йыйып поезга ултыртып алып киткән Газел Мөхәммәтов уларды 37 елның адагына тиклем ничек укударын, нимә ашаударын, ничек яшәүдәрен һәм улар артабан кем булырга тиешлеген хәстәрләп яшәгән. Бына бүгенге көндә ул дөнья кимәлен яулаган опера һәм балет театрын ул бөртекләп, берәмләп йыйган. Һәм бына бүген әлеге вакытта республикала билдәле гимназия-интернат уның исемен йөртә. Газел Мөхәммәтов исемендәге Башкорт Республика гимназия-интернаты бында балалардан музыкаль һәләтләрен асалар һәм уларны сәнгать йондызлары итеп тәрбияләйләр. Республиканың төрле тарафтарыннан килгән юкка гына Газел Мөхәммәтов исемен йөртмәй димәк бу гимназия. Тап ошо эште уның дәвам итәбез.
Гимназияның Газиз Әлмөхәммәтов исемен йөртүе әлбәттә ул һәйбәт күренеш, мактаулы күренеш. Был аңлашыла ла балаларды туганнан алып профессиональ музыка сәнгатендә юthыгында үстерергә, әмма артабан уларның язмышында хәстәрләргә кирәк. Шуңа күрә бына бүгенге көндә әгәр дә без билдәле, киң билдәле опера һәм балет театры дип һөйләйбез икән, әни өчен гимназия менән бер рәттән Башкорт дәүләт опера һәм балет театрына ла Газиз Әлмөхәммәтовның исемен бирмәскә, әгәр дә менә без архивта һакланган документларда гына Газиз Әлмөхәммәтовның хөкүмәт җитәкчелегенә язган хаттарда гына укысак та, уның нинди эшмәкәрлеген һәм нимәгә ынтылганын яхшы аңлайбыз. Кеше кыска гына гомер яшәй. Уның бына иҗади тормышы башласа 2 ел, 20 ел бит инде. Әмма нинди елдарлар? 2 буатка торышлы хезмәт, 2 һәм унан да артабанғы буатка торышлы хезмәт. Шуңа мин уйлайм, без бүгенге көндә Газиз Әлмөхәммәтов турында күп итеп кычкырып һөйләргә тиешбез. Нык матур итеп язарга тиешбез. Уның исемен күтәреп сыгырга тиешбез. Һәм әлбәттә, әгәр дә без аның юбилей якынлыгына түгел, елда уның истәлеге барлап, уның турында ниндидер саралар үткәрәбез икән, без үсеп килгән яшь буынды профессиональ сәнгатькә ылыктырабыз бердән, икенчесеннән башка профессиональ музыканы үстерүгә шулай өлештә индерәбез. Һәм әлбәттә уның исемен күтәрәбез. Газиз Әлмөхәммәтов турында һөйләгәндә бер бәләкәй генә хатаны мин төзәтеп үткәм килә. Ул Башкортстанның халык артисты түгел. Башкортстанның беренче халык артисты ул Вәлиулла Мортазин. Уга 1922 елда Стәрлетамакта тапшырыла. Газиз Әлмөхәммәтов Башкортстанның халык йырсыһы. Ул беренче һәм бердән-бер халык йырсыһы. 1929 елда республиканың 10 еллыгы тулу айканлы уга ошо югары исемде бирәләр һәм ошо исемгә рәхмәт йөзеннән шул ук Василий Виноградов һәм Солтан Габашидар белән берлектә ул Башкортстан маршын бүләк итә. Был марш искиткеч матур, бүгенге көндә кытканска каршы ул һирәк яңгырай һәм ошо маршта ул Салават темаһын сәхнәгә күтәреп сыга. Тынлы оркестр өчен язылган Башкортстан маршы. 1929 елдагы концертта тәүге симфоник оркестр сыгышы һәм был барыһы ла Газиз Әлмөхәммәтовның уның хезмәт имеше. Һәм бындай иҗатсыны, уның мирасын безгә өйрәнү, әлбәттә, ул мотлак кирәк һәм исемен дә күтәрү безнең иңебездә. Рәхмәт әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Салават Юлаев исемендәге дәүләт һәм фән һәм техника өлкәһендәге дәүләт премиялары лауреаты Гөлсәсәк Саламатова менән Газиз Әлмөхәммәтовның тормышын һәм иҗат юлын искә алдык. Игътибарыгызга зур рәхмәт.